Күргәнмесез турдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Сатуда нинди дарулар юк һәм кытлыкны юкка чыгару өчен нинди чаралар күрелә? Хәзерге вакытта бөтен дарулар да юк, без аларның кайтуын көтеп торабыз товар белән. Даруханәләрдә Илдар Сафиуллин булып кайтты. Коронавирусны җиңгәннәр бүген донор булды. Қан тапшыру ул авыррак кешегә. Плазма тапшыру ул җайлырак. Ковид белән авыручыларга ничек ярдәм итәргә мөмкин? Республика кан үзәгеннән Айгөл Бәдретдинова репортажы. Җир мәсьәләләре. Тиешле җирне ул рәсмиләштергән үзенең җире итеп. Кайсы районнарда җирләр рөхсәтсез югала? Кыңгыр эшләр Руслан Хуснудинов материалында. Мәктәп яны лагерьларында балалар ничек ял итә? Министр килеп күрде. Туклануга кагылышлы әти-әниләрнең борчулы сорауларын аңа Фәйрүзә Мәҗитова бирде. Илдә даруга кытлык мәсьәләсе һаман да кискен тора. Даруханәләрдәге ихтыяҗ коронавирус белән бәйле. Шуның өстенә вакытсыз кертелгән маркировка системасы да хәлне катлауландыра. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республикада тиз арада электрон хаб яки хастаханәләргә халыкка препаратларны электрон сату үзәге ачарга кушты. Михаил Мишустин карары белән ил күләмендә маркировка системасы гадиләштерелде. Хәзер препаратлар складтан даруханәгә тизрәк килә башарга тиеш. Бүгенге аптекаларда хәл үзгәргәнме? Илдар Сафиуллин дарулар эзләргә чыкты. Илдәре мен покупатель сорый. Нинди дару керек? Без алабыз. Менә QR код бар. Шушы QR кодны сканируем. Бу сканер һәм махсус QR код ул кап эчендәге даруның чынмы икәнен ачыклый. 1 июльдән кертелгән шушы маркировкадан соң дарулар сатуда кыенлык барлыкка килде. Препаратлар аптекага узаграк килә башлады. Халыкка хәзер бик кирәк булган Арбидол, Гриферон, Сумамент, Кликсанга кытлык килеп чыкты. Һәм бу системаны федераль дәрәҗәдә гадиләштергә булдылар. Без бүген аптекаларда үзгәрешләр бармы, юкмы икәнлекне ачыкладык. Товар поступает. Бер нинди мәшәкать тә юк, товарлар шунда ук әйләнешкә керә. Башта без даруханәгә дару китерүченең маркировка җибәрүен көтә идек. Хәзер андый тоткарлык юк. Кайбер даруханәләрдә гадиләштергән маркировка эшли башлаган, кайберләрендә эш җайлашуын әле көтәләр генә. Менә телефоннан дарулар барлыгын белешәбез. Здравствуйте. Алло. У вас есть наличие Арбидол? Нет. Гриферон? Нет. Сумамент есть? Нет. Казаннан 200 чакрымнан артык ераклыкта урнашкан Әлмәткә күчәбез. Монда хәл катлаулырак, кайбер дарулар бөтенләй юк. Арбидол белән Ингвирин бармы? Ингвирин бар, Арбидол битте. Кайчан килгәннәр, ничә штук һәм алып бетерделәрме, тизме? Вторник килделәр, Ингвирин калды 3 упаковка. Бары примерно 20. Хәзерге вакытта бөтен дарулар да юк, без аларның кайтуын көтеп торабыз товар белән. Кликсанның аналогы бар иде бездә, Иноксипарин, Ингвирин бар, алар рецепт белән биреләләр. Кирәкле даруларны яр шалда да таба алмыйлар. Я сегодня охочусь за Арпефлю и Афлюдол. И ни в одной аптеке нет. Гадиләштергән система дарулар кытлыгы мәсьәләсен әлегә тулысынча хәл итмәгән булып чыкты. Хәлне җиңеләйтү өчен президент Рөстәм Миңнеханов яңа тәкъдим кертте. 27 ноябрьдә Казанда даруларны электрон сату мәйданы барлыкка киләчәк. Заказ буенча Казан кешеләренә улар 1 сәгать эчендә, Татарстан буенча тәүлек дәвамында китерелер дип көтелә. Препаратлар Татарстанда дару ясаучы оешма складларында сакланачак. Аларны өйләргә дә, хастаханәгә дә шушыннан китерәчәкләр. Маркировка гадиләштерүнең нәтиҗәсен республикада бер атна эчендә сизәргә мөмкин булачак дип күз алды белгечләр. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Филза Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы. Президент Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча бүген республиканың коронавируска каршы көрәш штабы дәүләт һәм шәхси даруханәләр җитәкчеләре белән очрашу уздырды. Аның максаты кайбер даруларга булган кытлык мәсьәләсен хәл итү. Аеруча кирәк булган дарулар белән кешеләрне өзлексез рәвештә тәэмин итү. Шул ук вакытта Татарстан халкын бәлки кирәге чыгар дип кенә күпләп дару сатып алмаска, гызыгы тудырмаска чакыралар, чөнки бу препаратның башка бер кешегә чыннан да кирәгрәк булуы бар. Социаль челтәрләрдә хрен булыша дип аның настойкасын ясагач пневмония да үтә аның файдасы бар дип әйтәләр. Без инде әлбәттә бу продуктларның файдасын шикласына куймыйбыз. Без инде сезгә врач рецепты белән генә дару алырга чакырабыз. Бүген Казан Кремлендә белдерүләренчә коронавирус белән бәйле барлык сорауларга җавапларны кайнар линия телефоны аша бирергә мөмкин. Моның өчен 8-800-222-5900 номерын җыярга кирәк. Кайнар линия көн саен иртәнге 8 яртыдан кичке 8-гә кадәр эшли.
Россияда ковид белән авыручылар өчен амбулатор үзәкләр барлыкка киләчәк. Бу хакта Дәүләт Думасының сәламәтлек саклау буенча комитет утырышында хәбәр иттеләр. Алар коронавирус белән бәйле проблемаларны карый. Киләсе атнадан коронавирус диагнозы расланган пациентларга өйдә дәваланган очракта дарулар сырхауханәдән бушлай биреләчәк. Моның өчен федераль бюджеттан 5 миллиард сум акча бүленә. Һәр кешегә якынча 7800 сум исәбеннән. ПЦР-тест ясау лабораторияләрен яхшырак җиһазландыру бурычында куйды депутатлар. Анализлар 48 сәгать эчендә билгеле буларга тиеш диялар. Чөнки ковид диагнозы расланмаган килеш авыру даруларны бушлай ала алмаячак. Әлегә кайбер сырхауханәләрдә тест нәтиҗәсен атна буе көтәргә туры килә. Бу бик кирәк, нәтиҗәсе аның зур, һәм 80% кеше ширләгәндә ул үзенең ширен белмәй. Һәм менә шул ширләгән вакытта ул инфекцияны бүтән кешегә бирергә мөмкин. Шуның өчен тестлар эшләү ул тагы да күбрәк кирәк, һәм аның бәясе бик зур булырга тиеш түгел. Бүген Татарстанда коронавирустан тагын 2 кеше үлде. Бу 67 һәм 60 яшьлек ир-атлар. Икесе дә хастаханәгә пневмония белән эләгә. Хроник авырулары да булган. Шулай итеп, ковидтан үлүчеләр саны республикада 114-кә җитте. Соңгы тәүлектә тагын 53 кешенең вирус йоктыруы ачыкланды. Бу соңгы 2 атна белән чагыштырганда иң зур сан. Авыручыларның күбесе Казан, Яршалы һәм Яшел Үзәндә яшәүчеләр. Ил буенча да үсеш күзәтелә. Россиянең оператив штабы хәбәр итүенчә, COVID-19 диагнозы тәүлек эчендә 19404 кешегә куелган. Төбәкләр арасында иң күп авыручылар элеккечә Мәскәүдә 5255 кеше, Санкт-Петербургта 1093. Күрше Ульяновск өлкәсендә 212, Самара өлкәсендә 189. Чувашиядә соңгы тәүлектә 63 кешенең диагнозы расланган. Пандемия вакытында гражданнарга ярдәм итү мәсьәләләре хакында бүген президент Рөстәм Миңнеханов Россия Дәүләт Думасының хезмәт, социаль сәясәт һәм ветераннар эшләре комитеты рәисе Ярослав Нилов белән фикер алышты. Бигрәк тә яклауга мохтаҗ булган һәм эшсез калган категорияләргә булышу турында сүз бара. Үзең коронавирус белән авырып терелгәнсең икән, башкаларга да ярдәм итә аласың. Антитәнчекләре булучыларны республиканың кан үзәгенә плазма тапшырырга чакыралар. Аны COVID-19 йыктырып авыр хәлдә ятучы кешеләргә салачаклар. Бүген кайчандыр үзләре шундый хәлдә калып, антитәнчекле плазма алып дәваланган кешеләр кан тапшырырга килде. Республика кан үзәгендә бүген гадәти булмаган пациентлар коронавирус белән инде авырып сауыккан депутат Айрат Фәрәхов һәм спорт министры Владимир Леонов. Теркәлгәннән соң донорлар тикшерү кабинетына уза, бармактан кан алалар. Кеше тулысынча сәламәт булырга тиеш, шул вакытта гына плазмага кан тапшырырга мөмкин. Процедура якынча 40 минутка сузыла. Гади кан тапшырудан аерыла. Кан тапшыру ул авыррак кешегә. Плазма тапшыру ул җайлырак. Һәм бөтен кызыл канның клеткалары алар кире кайтарыла. Коронавирус белән яз көне үк авырдым. 2 атна карантинда утырырга туры килде. Йөрәк сәламәт булгангамы, спорт белән шөгыльләнгәнгәме шактый җиңел кичердем. Син башкаларга да ярдәм итә аласың дип монда чакырдылар. Әлбәттә, мин ризалаштым. 18 яшьтән алып 55 яшькә кадәр һәркем донор була ала. Моның өчен әлбәттә ковидның җиңел яисә уртача җиңел формасы белән авырган булырга кирәк. Савыккач син үзеңне яхшы хис итсәң һәм барлык анализларда әйбәт булса, үз каныңны биреп, син 3 кешегә ярдәм итә аласың. Һәрбер донор 600 мл кан тапшырды. Бу коронавирус белән авыручы 3 пациентны дәваларга җитә. Плазманы ковидның катлаулы формасы белән авыручыларга салалар. Плазманы алганнан соң аны бөтен инфекцияларга тикшерәбез һәм аларның титрларын лабораториягә җибәреп, титрларын белән. Ул бердә 120, 160, 320 шул очракта гына ул плазма авыру кешегә булыша дигән сүз. Икенчедән, бүтән менә кайбер терелеп чыккан, коронавирустан терелгән кешеләрдә титрлар булмаска да мөмкин. Антителалар булмаска да мөмкин. Андый очраклар. Алар донор була алмый. Алар донор була. Депутат Айрат Фәрәхов үзе коронавирустан донор плазмасы ярдәмендә дәваланган, шуңа башкаларга ярдәм итәр өчен ул бүген кан үзәгенә килә дә. Бик күп илләр менә бу программаны волонтерлар белән бергә алып бара һәм аның файдасы күренә бүген. Хастаханәләрдә ята торган кешеләргә аларның хәле авыррак һәм аларга менә бу программа бик файдалы булырга тиеш. Инде авырып сауыккан кешеләрнең каны ярдәмендә дәвалау программасы республикада апрельдән гамәлдә. Бүгенгә Татарстанда 246 микдар плазма әзерләнгән. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Пандемия чорында Казан читендә шәхси йортлар күбрәк сатыла башлаган. Торак базарында тагын нинди үзгәреш көтәргә? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз.
Бүгін Татарстанда жер белән бәйле рәвештә иң еш очрый торган кыңгыр эшләрне атадылар. Авыл хуҗалыгы җирләрен шәхси торак төзелеше өчен күчерү, милкәт өчен булган бурычны киметеп күрсәтү, аукционнарда туганын катнашканны яшерү. Җиде җирле үзидарә башлыгы үрнәк күрсәтәсе урынга үз кесәләрен куллана айткан. Республиканың шәһәр һәм районнарының милек һәм җир өчен бурычы 629 миллион сумга җиткән. Бу нәрсә белән бәйле? Руслан Хөснетдинов материалы. Алтан бистәсендә яшәүчеләр җәй башыннан хафада биредәге каенлыкны кисеп бетерәләр диярлек. Бушап калган урында шәхси йортлар төзелә. Когда мы покупали участок, здесь стояли деревья. Пилит, срубает эти деревья, засыпает овраги. Халык әйтүенчә, билгесез схема буенча җир шәхси милеккә күчә. Җинаять эше ачылган, гаепләрне тикшерү комитеты ачыклый. Җир белән бәйле тагын бер эш Казанда БТИда вазифаи затлар белән бәйле. Тикшерү материаллары буенча җинаятьчел төркем белән бергә җир участоклары шәхси торак төзелеше өчен үзләштерелә. Килгән зыян 38 миллион сум дип бәяләнә. Бу өлкәдә ришвәт алу мөмкинлеген киметү өчен быел кайбер законнарга үзгәреш кертелә. Упрощенный порядок перевода земель. Җирләрне бер категориядән икенчесенә гади тәртип буенча күчерү вакыты тәмамланды. Хәзер гади схеманы җир кишәрлекләрен территорияны планлаштыру документларына кергән очракта гына кулланырга мөмкин. Инвесторларга да махсус таләпләр куела. Биектау районында да кыңгыр эшнең изенә төшәләр. Монда авыл советы рәисе урман хуҗалыгына караган җирләрне үзене китеп терки. Урман хуҗалыгына тиешле җирне ул рәсмиләштергән үзенең җире итеп, шуңа күрә менә бу җинаять эше алынып барыла. 2019 елда Татарстанда 7 үзидарә башлыгының җирләрне үзләштерү ачыклана. Күп очракта авыл хуҗалыгы җирләрен торак төзелеше категориясенә күчерәләр. Җир һәм муниципаль милек еш кына коррупцияле өлкә булып санала. Быел гына җир кишәрлекләре белән бәйле 68 җинаять эше ачыла. Продолжается работа по... Законсыз төстә хөкүмәт һәм район җир кишәрлекләрен үзләштерү белән бәйле фактлар аерым контрольдә. Еш кына кыңгыр эшләр төрле өлкәләрдә эшләүче җитәкчеләр тарафыннан да кылына. Быел республиканың шәһәр һәм районнарының милек һәм җир өчен бурычы арткан. Хәзер ул 629 миллион сум тәшкил итә. Министрлыкта моны аренда килүчеләрен инвентаризацияләү белән бәйле аңлаталар. Тикшергәннән соң районнарның бурычларын үзләре киметү ачыклана. Моның кемгә файдасы бар икән соң? Мы проводим постоянно. Без еш кына җыелган бурычлар буенча хөкүмәт йортында киңәшмәләр уздырабыз. Онда начар булып күренмәс өчен районнар еш кына саннарны азрак итеп күрсәтә. Муниципаль берәмлекләрдән сораша башласаң, алар программадан индир өзеклек булган дип аңлата. Әйтеп бетермәүдә җаваплылыкны киметми. Әйтик, Яңа Шишмә районы башкарма комитеты җитәкчесенә шелтә белдерәләр. Узган ел җир өчен үткән аукционда җитәкченең хатынына караган оешма җиңә. Бу очракта җитәкче туганы катнашуын алдан әйтергә тиеш була. Бүген әйтүләренчә, җир һәм мөлкәт бәйле ришвәтчелек очраклары зур шәһәрләр Казан белән Яршалыда ешрак күзәтелә. Руслан Хөснетдинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Мәктәптә ризыкның сыйфатына зарарланган әти-әниләрдән Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгы 177 мөрәҗәгать алган. Бу уку елы башыннан кайнар линиягә килгән шалтыратучылар саны гына. Һәр очрак буенча тикшерү уздырылган. Күп очракларда мәгариф министры хәлне шәхсән чыгып өйрәнә. Бүген Исур Хадиуллин Казанның 102-нче гимназиясендә булып, мәктәп яны лагере эшчәнлеге белән танышты. Балалар ризыктан канәгатьме? Бәхәсләр нигә килеп чыгасың? Фәрүзә Мәҗитова министрдан сорады. Как дела у вас, ребята? Хорошо, лагерь нравится? Лагерь нравится? Иртәнге 9-нчы ярты балалар мәктәптә лагерьда. 102-нче гимназия укучыларының каникулны ничек уздыруын мәгариф министры килеп күрде. Монда да ковид белән бәйле таләпләрне үтәү зарур. Отрядларда балалар азрак. Элек 25 булса, хәзер 15 кенә. Бүлмәләр җилләтелә, температураны үлчәп кертәләр, күнегүләрне вакытында ясыйлар. Раз, два, три, четыре. Уйныйлар, төрле тамашалар куялар, концерт театрларга да йөриләр. 3 тапкыр ашаталар. Лагерьдә туклану өчен акча бюджеттан бүленә. 5 көнгә бер укучыга 800 сум тирәсе. Шуның 130 сумын гына әти-әниләр түли. Министр аш бүлмәсендә кирип карады. Продуктларның сыйфаты турында ашсыз усталары белән аралашты. Качество продуктов тоже хорошее. Быелгы уку елыннан башлангыч сыйныф укучылары бушлай туклана башлады. Тик әти-әниләрнең генә моң-зарлары кинәт артты. Мәгариф министрлыгының кайнар линиясенә сентябрьдән алып 177 мөрәҗәгать килгән. Социаль челтәрләргә дә язалар, шәхсән аралашканда да әйтәләр. Әти-әниләрнең мәктәпләрдә ашату системасына борчылу сораулары да бар. Әйтик, балалар кайтып, ризык суынган, тәмсез дип зарлана. Кайчакта иртәнгә дә, төшкә ашка да бер төрле ашау бирәләр диләр. Без бу сорауларны министрга шәхсән бирдек. Менә сез әйттегез, бәлки
иртәнге ашта, кичке ашта бер төсле суына дип андый очраклар була икән, без шул вакытта әти-әниләр комитетын бу эшкә катнаштырабыз. Әти-әниләр комитеты монда чыга, өйрәнә, карый. Үз балаңа һәр вакытта ышанасың. Ул сиңа һәр вакытта якын. Шул вакытта менә укытучыларны, тәрбиячеләрне, пешекчеләрне гаепләмичә алар белән сөйләшергә кирәк. Башлангычлар өчен бушлай рационда аш каралмаган, аны түләп алырга була. Ә беренче сыйныфларның иртән үк ашавы турында бу пандемия һәм ашханәләрдәге урыннар санына бәйле. Көне буе бөтенесен дә ашатып өлгерергә кирәк диләр. Республикада проблемалы очракларны атасак, менә Әлмәт мәктәбе ашарга пешерүче булмаса сәбәпле укучылар атна буе кайнар ризык ашый алмаган. Не хватает поваров, потому что зарплата очень маленькая. Ә монысы түбән камаллылар ризыкның ни дәрәҗәдә суынуын күрсәтәләр. Смотрите, вот каша. Постучи по ней. Бу мәсьәләне күптән тотабыз контрольдә. Балага бит инде ошамаска мөмкин. Мәсәлән, бөтен бала да бутка ашамый иртә белән. Ә бутка бик файдалы. Бутканы ашарга, ашны ашарга, гомумән ашау культурасын тәрбияләү ул безнең максатыбыз. Татарстан мәктәпләренең 85%-ында ризыкны үзләрендә әзерлиләр, ә 15%-ында әзерне китереп җылытып ашаталар. Ничек булса да меню бер төсле диләр. Шулай да китереп җылытылган ризык әле генә пешеп чыкканга караганда тизрәк суынуы сер түгел. Балалар укырга килгәч тә азык-төлек сыйфаты контрольдә калачак. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Мәгариф һәм фән министрлыгының координацион утырышы Алабуга шәһәрендә уза. Безнең укучылар бу маскаларны үз куллары белән 3D принтерда эшлиләр. Алабуганың Адымнар мәктәбеннән Ишәт Әюпов. Тез һәм ышак сөяге буыннарына операцияны чиратсыз ясатырга мөмкин. Әйбәт, Аллага шөкер, вообще менә 90% әйне уже битләнелә. Операциягә ничек язылып була һәм аны кайда ясыйлар? Тулырак Шулпан Касымова. Лаиш районында М12 трассасын салганда ял базалары аша узучы юлларны саклап калачаклар. Бүгін эшче төркем очрашуында шул хакта сөйләштеләр. Аның составында министрлык вәкилләре дә, төрле торак пунктларында яшәүчеләр дә бар. Бүгенге очрашуда Идел елгасы аша Гребени авылы янында күпер салу варианты турында да сүз барды. Шулай ук башка сораулар буенча фикер алыштылар. Транспорт министрлыгында әйтүләренчә, очрашулар бик эчтәлекле бара. Халык һәр мәсьәләне аңлап кабул итә. Юлда кала торган участокларны Кырыйдагы база отдыхлар урында күчерергә мөмкинлек бар дип әйттеләр. Без хәзер шул участокларны, буш участокларны саныйбыз. Да инде бер атнадан соң безнең база отдыхы хуҗаларына сөйләп бирәбез. Кайда алар күчәчәк. Шул кырыйда бик шат булдылар шул әйбергә. Алабугадагы Адымнар күп телдә белем бирүче мәктәптә шәһәрнең иң көчле укытучылар коллективы көч куя. Бу яңа мәктәп алар әле беренче чирек кенә укыдылар. Шуңа күрә белем бирү нәтиҗәсен тикшерү өчен бүген монда Мәгариф министрлыгының күчмә утырышы узды. Уку-укыту ничек барган, кайсы методика үзен яхшы яктан күрсәтә, белем сыйфатын арттырыр өчен нинди мәсьәләләрне хәл итәсе бар. Һәммәсен җентекләп карыйлар. Можно наблюдать, соответственно, за жизнью детей, педагогов и взаимодействие с родителями. Адымнарда бүтән нәрсә күз алдында. Укытучылар, укучылар, ата-аналар даими элемтәдә. Шуңа бернинди дә аңлашылмаучанлык юк. Бу мәктәптә уку өчен балаларны бакчадан ук әзерлиләр. Балалар инде бер-берсе белән аралашып, инглиз телендә, татар телендә, җырлар җырлап, шигырьләр сөйләп, белем алалар. Алар моны сизмиләр һәм барыбер белем алалар. Информатика, робот техникасы белән шөгыльләнәләр. Бу киләчәктә инженер һөнәрен үзләштерү өчен бик файдалы. Кунакларга укучыларның үз куллары белән җыйган техникасын да күрсәтәләр. Алар табиблар өчен төрле саклану чаралары да ясый. Безнең укучылар бу маскаларны үз куллары белән 3D принтерда эшлиләр. Хәзер безнең беренче партия җитештерелә һәм без аларны больница өчен җитештерәбез. Әлеге мәктәптә укучылар иркен иш телдә сөйләшә алар өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган информатика, робот техникасы белән шөгыльләнәләр. Хәтта үзләренең кечкенә генә телевидениесе да бар. Адымнар әле быел гына ачылды. Шуңа беренче чиректән соң Мәгариф министрлыгы монда күчмә утырыш уздырырга карар кыла. Белем бирү дәрәҗәсен карыйлар, уку-укыту алымнарының нәтиҗәлелеге буенча фикер алышалар. Это не должно быть каким-то дежурным мероприятием.
Бүгенге киңәшмәдә без белем бирүнең сыйфатын билгеләргә һәм алга таба максатларны ачыкларга тиеш. Республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев башлангычы белән төзелгән мәктәпләрнең икенчесе генә әле бу. Шуңа адымнарга зур җаваплылык йөкләнә. Аның эшчәнлеге дәүләт органнарының даими күзәтүендә булачак. Мы определили, что Министерство образования... Мәгариф министрлыгы мәктәпне айрым шефлыкка алачак. Шундый фикергә килдек. Методика белем бирү барысы да тиешле югарылыкта булсын. Бирдә инде Яр-Чаллы шәһәр педагогларыннан төзелгән фәнни десант эшләгән. Киләсе елда мондый мәктәп үзләрендә ачылырга тиеш. Шуңа күрә тәҗрибә туплау дәвам итәчәк. Алабугадан Илшат Тәйюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Республика клиник хастаханәсендә тез һәм оча сөяге буыннарына операцияны чиратсыз ясатырга мөмкин. Моның өчен шалтыратып язылырга кирәк. Пандемия сәбәпле язын планлы операцияләр туктатылган иде. Шунлыктан исемлектәге бар кешедә быел операциягә килмәгән, алар хәзердә ашыкмый. Ә квота бүленгән. Хәзер РКБда әлеге авырудан интеккән кешеләрне чиратсыз кабул итә алалар. 2, максимум 3 атна аны бик эшләтергә, потому что Рәфык Мөлеков Нурлаттан тез буыннары орта башлагач көчкә атлап йөргән. Утырсаң баса, бастан утыра алмыйдым ди. Операция чират буенча 2022 елга билгеләнгән була. Аңа шалтыратып 4 көннән килергә кушалар. Хәзер мисына язылдым менә. Мисына язылып чыктым дигән әттеләр 6-7 айдан алып теләсә менә мисына төзелбәсә, киләм алып теләсә исән булсам, тагын мисына да ясатам. Алексей Глянцев операция ясаганның икенче көнендә үк аякка бастым ди. Хәзер күнегүләр ясыйм. Авылда эш күп булганга сәламәтлек турында онытасың дип шаярта. Инде йөри алмый башлагач операциягә языла. Трудом ходил. Аягым бөтенләй бөгелми башлаган иде. Көч хәл белән атлый идем. Операция ясатырга тәвәккәлләдем. Бик тиз чакырдылар. Ел саен республика хастаханәсендә 450 шундый операция ясыйлар. Авыруларга алыштырабыз суставларны, тез суставны, тазобедренный суставны и алар шул операциядан соң аларның деформация бетә, авырту бетә. Пандемия сәбәпле язын план буенча ясалырга тиешле операцияләр туктатылган иде. Ел дәвамында барлык кешедә килмәү сәбәпле урыннар бар. Табиблар авыруларны чакыра. Ярдәм вакытында күрсәтелмәсә, пациент инвалид кәнәфиенә утырырга мөмкин дип кисәтәләр. С учетом эпидемиологической обстановки. Эпидемиология хәлне исәпкә алып, бездә хезмәткәрләр һәм пациентлар өчен барлык саклану чаралары да оештырылган. Гадәти режимда эшлибез. Операция алдыннан без авыруларны әзерлибез. Кирәкле анализлар алына. Барысы да яхшы булса, икенче көнне үк операция ясала. РКБда тез яки оча сөяге буынын алыштыру буенча операция кирәк булган барлык кешеләрендә кабул итәләр. Моның өчен экранда күрсәтелгән номер буенча язылырга кирәк. Чулпан Касыймова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. 10 метр бейеклек, 1 секунд вакыт һәм алтын медаль. Казанда суга сикерү буенча Татарстан президенты кубогына халыкара ярышлар үтте. Пандемия белән бәйле мәҗбүри тәнәфестән соң суга сикерүчеләр өчен бу беренче рәсми старт. Россия төбәкләреннән 100дән артык спортчы килгән. Спортчылар медаль түгел, хәтта бассейндагы шау-шу, сыбызгы тавышында нык сагынган. Ярыш вакытында саклык чаралары түгел үтәлә. Трибунлар бош, һәр ишектән үткән сайын температураны үлчиләр. Әзерләнергә вакыт аз булса да, Татарстан егете Глеб Касьянов бу турнирда 3 медаль яулады. К концу лета уже начали готовиться к этим соревнованиям. Җәй ахырында гына күнегүләргә керештек. Турнирда уңай нәтиҗә күрсәтүемә шатмын. Тик төзәтәсе хаталар да бар. Трибунада кеше утырамы, юкмы, игътибар итмәскә тырышам. Иң көчле Татарстан спортчыларының берсе Никита Шлейхер 3 метр биеклектән сикерүдә алтын медаль белән бүләкләнде. Республика вәкилләре Мария Полякова белән Александр Белевцев чемпион булып танылды. Менә шулай күз ачып йомганчы 10 метр биектән сикереп, җиңүче язмышы хәл ителә. Тагын шунысы игътибарга лаек. Спортчыларның дөрес сикерүен күзәтеп тору өчен хәтта хөкемдарлар да махсус баскычка утырып, аларның сикерүен диккать белән күзәтеп торалар. Татарстан президенты кубогына узучы ярыш 3нче ел рәттән оештырыла. Ул халыкара турнирлар календарында. Суга сикерү спорты республика өчен яңа юнәлеш. Нык йөрәк, кыюлык сырала торган спорт белән әлегә 120 татарстанлы шөгыльләнә. Обычно стартов у нас. Гадәттә без ел дәвамында 8-10 ярышта катнаша идек. Пандемия белән бәйле рәвештә быел бу беренче старт. Шулай да безнең спортчылар җиңүчеләр рәтендә. Очень рады, что мондый җаваплы турнирны кабул итүгә алынган өчен без Татарстан җитәкчелегенә бик рәхмәтлебез. Гадәти генә вакыт түгел бит. Бу ярыш сезонны ачу дияргә була. Татарстан президенты кубогына узучы ярышта республика спортчылары 11 медаль яулады. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. 6 ноябрь Татарстан Конституциясе көне. Бүген кануннарның көче ни дәрәҗәдә, алар ничек гамәлгә ашырыла? Халык Конституциядә язылган хокукын яклыймы? Иртәгә көндезге 12нче яртыда күрсәтеләчәк татарлар тапшыруында шушы сораулар күтәрелер.
Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән имин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Майстер белән берлектә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән уникаль аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон номеры 260-766. Данил Майстерга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда сүрән көн 3 градус. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада көн дәвамында яңгыр явачак 5 градус җылым. Төньякта Актаныш Агржи Менделеевскида болытлы явым-төшемнәр 4 градус. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта көн дымлы, җилле, яңгырлы була 5 градус җылым. Көньяк көнбатышта Болгар буа Чүпрәлдә болытлы, урыны белән яңгыр явачак, җылылык 6 градус. Чистай Нурлат Мамады Чирмешәндә шулай ук явым-төшемнәр көтелә 5 градуска кадәр җылым. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Пациентларны умыртка аурулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә башы да кабатлана. Арка авырта, көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә умыртка баганасын операциясыз роботлар дәваларга булыша. Доктор Остка килегез. Җайлы гына авыртусыз тормышка кире кайтырга мөмкин икәненә инаныгыз. Хәзер үк шалтыратыгыз. Роботлар дәвалавын отышлы бәядән алырга өлгерегез. Что, накипело? Да нет. Забудьте о накипи. Гейзер Макс работает в 6 раз дольше обычных фильтров. Гейзер Макс фильтры каты суны чистарта торган гадәти фильтрларга караганда юшкыннан 6 тапкыр озаграк саклый. Чистартылган суда табигый минераллар һәм файдалы микроэлементлар, кальций, магний, калий саклана. Мәркәзебез Казанда болытлы яңгыр явачак, көндез 5-7 градус җылым. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 747 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Җирнең магнит кырым тыныч. Сезнең өчен янә бер мәгълүмат. Митсуда газ мишләренең Татарстандагы рәсми диләре Сервис Плюс компаниясе тавышсыз эшли торган ышанычлы котеллар тәкъдим итә. Куркынычсыз, озак хезмәт итә торган газ мише кирәк булса, 8-800-200-07-07 номерына шалтыратыгыз. Наступили холода, но ваш котел не греет? Проблему решит газовый котел Митсуда. Тихий, безопасный, надежный. Согреет ваш дом и сделает уютным. Действует рассрочка, а также замена устаревшего газового котла на новый. Котлы Митсуда от официального представителя в Республике Татарстан компании Сервис Плюс. 8 800 201 0707.